Башлангыч сыйныфларда татар телендә сайтлар ясыйлар. Үсә төшкәч, татар журналистлары булырга әзерләнделәр. Мулланур Вахидов исемендәге 2нче гимназия укучылары һәм мөгаллимнәре бүген эш тәҗрибәләрен башкаларга да күрсәтте. Биредә татар гимназияләре җитәкчеләренең республика киңәшмәсе узды. Анда катнашучылар ана телендә белем бирүдә туган проблемалар хакында да уртага салып сөйләштеләр. Икенче гимназия укучыларының яраткан шөгыльләренең берсе интернет проектлар ясау. Түгәрәкне өстәмә белем бирү педагогы Дилә Мөхәммәдиева алып бара. Балалар өчен мобиль класс бүлмәсе ясалган. Алар заманча компьютерларда эшли. Хәтта башлангыч сыйныфларда укучылар да презентациялар әзерли, сайтлар ясый. Алар төрле юнәлештә һәм барысы да татар телендә. Минем проект исеме безнең класс сайты. Мин үзебезнең классыбызны икенче кешеләргә дә күрсәтәсем килгән өчен ясыйм. Ул безнең татар телендә, чөнки без татар гимназиясендә укыйбыз. Югарырак сыйныфларда укучылар исә киләчәк һөнәрләренә якын түгәрәкләрне сайлый. Бу кызлар безнең булачак коллегалар дияргә була. Алар яшь журналистлар түгәрәгенә йөри. Укытучылары сүзләренә караганда, балалар ике телдә, русча һәм татарча иҗат итә. Күбесе киләчәктә татар журналистикасында эшләргә тели. Авырлык тудыра дип әйтсәк, ул бик үк дөреслеккә булмас иде. Безнең гимназия балалары алар татарча яхшы аралашалар. Матур язарга, фикерләрен җиткерергә башлангыч класстан өйрәнеп киләләр. Икенче гимназиядагы эш тәҗрибәсен бүген бөтен республиканың татар гимназиялары җитәкчеләре һәм Мәгариф министрлыгы вәкилләре бәяләде. Киңәшмәнең нәкъ биредә узуы очраклы түгел. Ул катлаулы елларда да татар мәктәбе булып кала алган Чаллыдагы бердән-бер белем йорты. Бүген исә шәһәрдә 11 татар мәктәбе бар, әмма аларда укыту тулаем ана телендә алып барылмый. Үз баласын татар мәктәбенә биргән ата-аналар да фәннәрне рус телендә укыту ягында. Мы сами не понимаем, я по-русски не понимаю, а по-татарски не понимаю, муж по-татарски не понимает. Шуңа күрә безгә давай рус теле төркеменә керергә кирәк. Чөнки татар теле төркеме катлаулырак. Киңәшмәдә катнашучылар фикеренчә, татар мәктәпләрендә уку-укыту программалары артык катлаулы, дәреслекләргә кагылышлы проблемалар да шактый. Федераль дәүләт белем стандартлары буенча 1-4 сыйныфлар өчен рус телендә дәреслекләрнең тулы комплекты эшләнелгән. Ләкин татар теленә бары тик дәреслек кенә тәрҗемә ителгән. Дәреслек бар, методика сәтләр юк. Семинар менә шул проблемаларны хәл итү максатында күздә тота. Дөрес, аларның күбесен министрлык дәрәҗәсендә дә хәл итеп була, тик барысында түгел. Шундыйларның берсе гимназияләрне тәмамлаганнан соң алга таба татар теленә ихтыяҗ булмау. Ә бу проблеманы хәтта дәүләт дәрәҗәсендә дә инде еллар буе хәл итә алмыйлар. Ләйсән Ханова, Андрей Рачев, яңалыклар.